Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Разреши вручить тебе от имени нашего небольшого коллектива такой подарок. Яңа ел алдыннан хыяллар тормышка ашырылырга тиеш. Яңалыклар вакыты редакциясе Алинәне шатландыра. Квест безгә ошады. Бөтен шәһәрне урап чыктык, бөтен квестларны таптык. Кыш бабай өе яңа ел бәйрәмнәрендә көн сайын кабул итте. Без беренче ел гына түгел инде, бездә гел киләбез. Без гаилә белән киләбез, дуслар белән киләбез. Ян тау чаңгысы комплексында кышкы каникуллар вакытында күпме кеше шуган. Әлмәттә православие ширкәүләрендә Раштуа уңаеннан бәйрәм гыйбадәте үтте. Бәйрәм хезмәте Казан кафедраль соборында узды. Бирегә дин тотучылар яшьләр җыелган иде. Гаиләләре белән килүчеләр дә күп булды. Гыйбадәт кылу җыелышларны шатландырып, вокал җыры белән үрелеп барды. Раштуа литургиясен Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий җитәкләде. Күп кенә әлмәтлеләр өчен Казан кафедраль соборында Раштуа төнен каршы алу инде матур традициягә әверелгән. Бәйрәм гыйбадәтләре Әлмәт районының тагын 9 ширкәвендә узды. Раштуа хезмәтенә эләгә алмаучылар аны социаль челтәрләрдә һәм интернет платформада онлайн трансляцияләрне күрә алдылар. Соңгы илаһи литургия 7 гыйнварда иртәнге 8дә узды. Ил күләмендә бара торган теләкләр чыршысы һәм уенчык бүләгит акциясенә азнакайлылар да кушылды. Яңа ел алдыннан кыш бабай бүләкләрен сабыйларга Дәүләт Советы депутатлары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азат Ягафаров, район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов тапшырды. Бу көннәрдә уздырылган бүләкләр тапшыру чараларын Илмира Шәрифуллина да күрде. Депутат һәр яңа ел алдыннан мөмкинлекләре чикле балаларны сөендереп, аларның хыялларын чынга ашыра. Бүген дә ул Азнакайда яшәүче 5 сабыйга кыш бабайдан өмет иткән бүләкләрне тапшырды. Радель боксер перчаткалары турында хыялланган булган. Натан белән Разил кыш бабайдан велосипед сораганнар. Әдиләнең телефонлы буласы килгән. Анастасия планшеттан интернет дөньясына чыгу теләге белән янган. Аларны Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев һәм район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов кыш бабай һәм кар кызы янәшәсендә тантаналы рәвештә тапшырдылар. Кемгәдер ярдәмең тисә, үзеңнең дә бит күңел сафланып китә, диде Рөстәм Нәбиулла улы. Они рады вот очень. Бу бит балачак хыялы. Без барыбыз да кайчандыр балалар булдык, хыяллана идек. Балалар кыш бабайга хат язалар, ә кыш бабай үзе килеп аларга бүләк тапшыра. Менә шундый хәлләр. Мы детям вручили. Вот такая история. Алга таба депутат шәһәрнең 12-нче Росинка балалар бакчасында кунак булып, сабыйларны кыш бабай бүләкләре белән сөендерде. Бердәм Россиянең җирле бүлеге оештыруында бакчаларга уенчыклар бүләге акциясе инде 9-нчы ел үткәрелеп килә. Әйе, безнең инде Рөстәм Нәбиуллович, безнең инде ул Госсовет депутаты буларак, безгә беркетелгән депутат буларак, без аны бик яратып каршы алабыз. Ул инде бик нык актив катнаша, тагын әле безнең семьяда 1 һәм 2 инвалид бала булган семьяларга да үзенең бүләкләрен тапшыра. И Марсель Зуфарович үзенең яктан тоже кирәкле уенчыклар, кирәкле бүләкләрен тапшыра. Менә шулай итеп безнең әле бүлмәдә андый да акция бар. Менә яңа ел алдыннан менә шушындай бик әйбәт күренешле мероприятие бар безнең. Әлеге акциягә Россия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягафаров, район башлыгы Марсель Шайдуллин да кушылды. Алар шәһәрнең 18-нче номерлы балалар бакчасына кыйммәтле уенчыклар бүләк иттеләр. Минем өчен якын булган туган ягым Азнакайга кайттым. Монда минем өчен якын кешеләр, монда минем сайлаучыларым яши. Балалар безнең киләчәгебез, алар турында онытырга ярамый. Балаларга игътибар күп кирәк. Алга таба да балалар бакчаларына, мәктәпләргә ярдәм итәчәкбез. Безнең шундый матур традициябыз бар. Яңа ел алдындан үзебезнең Бердәм Россия партиясының депутатлары, җитәкчеләре җыелышып, бергәләп, шушы балалар бакчасына барып, яңа ел белән тәбрик итәләр, бүләкләр алып киләләр, күп иттереп, шулай балаларыбызны шатландырабыз. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Теләкләр чыршысы акциясенә без дә кушылдык. Яңалыклар вакыты программасы иҗат төркеме башкарма комитетында куелган чыршыдан алган хатта Алина исемле кызның исеме язылган иде. Әлеге туташ белән якыннан танышу максатыннан аны телекомпания безгә кунакка чакырдык. Волшебного праздника разреши вручить тебе от имени нашего небольшого коллектива, от имени нашей татарской редакции, татарских новостей, такой вот подарок. Надеюсь, мы угодим. Тут сладости и небольшая игрушка.
который, наверное, по твоему возрасту тебе будет очень интересно играть. Теләкләр чаршысы бик яхшы һәм игелекле акция. Ул үзебезне азга гына булса да тылсымчы итеп тоерга, аерым ярдәмгә мохтаҗ балаларга безнең җылы мөнәсәбәтебезне күрсәтергә мөмкинлек бирә. Алинә нәкъ шундый кыз булып чыкты. Шундый яшь булуына карамастан, ул инде ятимлек ачысын татырга өлгергән. Әтисез ятим, ярты ятим, әнисез ятим, тулы ятим дип халыкта юкка гына әйтмиләр. Украина көнчыгышында кораллы низак башлангач, әтисез яшәгән кыз әнисе белән безнең төбәккә күчеп кайта. Тик 2019 елда аңа тагын зур кайгы кичерергә, әнисен җирләргә туры килә. Тормыш ачысына сынмаган, сыгылмаган кызны бик яхшы бер гаилә үз канаты астына ала. Әнисез калган ятимә кыз яңа гаиләдә наз таба. Александр Викторович кызның опекун бабасы. Үзе дә Донбасстан булып чыга. Әлмәткә 1997 елда күчеп кайта. Я приехал в 97 году, мы жили в Казахстане. Казахстане. Шундый кичкенә сабыр һәм батыр Алинәгә безнең редакция хатта язылган уенчыгын бүләк итте. Телекомпаниябез буенча экскурсия оештырды. Балаларның бигрәк тә яңа ел алдыннан хыяллары тормышка ашырылырга тиеш. Бу авыр хәлдә булганнарга ярдәме безнең кичкенә бер өлеше. Хәерле тормыш юллары насыйп булсын Алинәгә. Әлмәттәге Кыш бабай өе яңа ел бәйрәмнәрендә һәр көнне эшләде. 9 январьга хәтле эшләгән Кыш бабай резиденциясенә килеп өлгерер өчен хәтта чиратта җыела иде. Тулырак Алса Амирова сюжетында. Тагын бу резиденцияда Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән оештырылган квест узучыларга да бүләк бирделәр. Моның өчен смартфонга новогодний Альметьевск яңа еллы Әлмәт кушымтасын куеп, андагы биремнәрне үтәргә кирәк иде. Шәһәр буенча барлыгы 12 урында яшереп куелган QR-кодны билгеләп, 13 ноктага Кыш бабай резиденциясенә килеп лотерея формасында бүләк сайлап алып булды. Мен үземдә быел улым белән шушы квестны үттем. Хәзер инде менә соңгы ноктага Кыш бабай резиденциясенә килергә булдык. Һәм миңа нәрсә эшләргә кирәк? Яңа ел ялларында шәһәрне карап бөтен нокталарны үтүчеләр байтак булып чыкты. Квест безгә ошады. Бөтен шәһәрне урап чыктык, бөтен квестларны таптык. Бик матур елкалар булды, бик матур шәһәр быел. Авыр булмады, бик җиңел булды. Малай миңа булышып йөрде. Бик күзле, бик карый, бөтен җирне күрә ала, бөтен QR-кодларны. Абылай бик әйбәт булды. Гомумән Кыш бабай резиденциясенә килгән бер кеше дә бүләксез калмады. Вот якши, матур, малай. Вот сейчас получишь подарочек. Шулай итеп Кыш бабай һәр үз һөнәрен күрсәткән баланы сөендерде. Алса Амирова, Айдар Кабиров, Яңгыр вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Соңгы елларда спорт илебездә бик популяр. Бу кышкы спорт төрләренә дә кагыла. Яңа елны актив ял белән башлаучылар Әлмәттә дә елдан-ел арта. Алар белән Лина Хәсәншин танышып кайтты. Янда тау шаңгысында да сноубордта да шуырга була. Бу гаилә белән, дуслар белән бергә күңелле итеп вакыт үткәрергә менә дигән мөмкинлек. Олеся Гыйльманова сноубордта 5 елдан артык шуа, ләкин быел гына инструктор белән шөгыльләнергә ниятләгән. Беренче елны мин 2015 елда шуырга баскан идем. Шуннан соң һәр елына берничә тапкыр шуырга тырышам. Бик ошый. Менә бүген бик яхшы көнне, кеше күп түгел, салкыннан курыкканнар, күрәсең. Бик ошый шуырга. Шоңгы сноубордта шуучылар арасында әлмәтлеләр генә түгел. Ширимшәннән Рифат Талипов 14 яшьтән шоңгыда шуам, ел сайын дуслар, гаилә белән киләбез ди. Без беренче ел гына түгел инде, бездә гел киләбез. Без гаилә белән киләбез, дуслар белән киләбез. Шул безгә монда бик ошый. Вот бик тә күңелле вакыт уздырабыз ел көннәрендә. Сәгыйдә Фәсләхованың башкалабыздан кайткан оныклары беренче тапкыр шоңгыга баскан. Казанга кайткач инструктор белән сноубордка басарга теләкләре бар икән. Бик кеше балаларның тәвәккәллегенә егылмыйча рәхәтләнеп шууларына соклана. Менә 3нче көн инде без монда. Балалар Казаннан кайттылар. Оныклар берсенә 6, берсенә 8 яшь. Таудан алып кайтып булмый инде. PlayStation телефоннарны оныттыруның чарасын таптык. Шул хәтлегә рәхәтләнеп шуалар инде. Беренче тапкыр кайттылар да бастылар лыжыга. Кызыбыз безнең фигурное катаниегә йөри ниде. Тимер аякта шуа. Шуңа күрә уверенный йөри. Малаебыз футболда, спорт белән шөгыльләнгән балаларга лыжыга басу бик җайлы икән. Соңгы елларда актив тормыш рәвешен алып бару бик популяр. Яңа ел ялларында янда шоңгы сноубордта шуучылар саны күбәйгән. Ришат Залялов инструкторда прокатка шоңгы һәм сноуборд бирүчедә. Ул кайсы тауда җиңелрәк икәнне аңлата, йөгерү шоңгыларында бирә. Аның сүзләренә караганда, бу елларда сноуборд популяр булган. Башкортстан Республикасы Самар өлкәсеннән, башка төрле шәһәрләрдән килүчеләр бихисап.
В этом году вообще было супер. Народу было с 1 января прям полный у нас был ян. Быйыл бірінші ғинвардан ук ян тулы халық. Һәр кемгә трасса, шаңғы ошый. Татнефть алган яңа шаңгылар да бар. Бу ялларда көн сайын 100 меңгә якын кеше шуда. Бүтенесе елмая ошый ди. Каждый день примерно по 100 тысяч человек. Примерно уж. Люди все были добрые, улыбчивые, всем все нравилось. Тау шаңгысы комплексына килүчеләр арасында иң кечкенә шуучыга 3 яшь, ә иң өлкәненә 70 яшь. У нас здесь один есть такой мужчина, ему лет 70, наверное. Он каждый день приходит. У него любимые лыжи там есть красные. Он каждый день их берет и катается. Лина Хасан, Шнайдер Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Киләчәктә дә шулай матур, унда тату, дус булып яшәргәсен. Креатив чаналар бәйгесе Азнакайны да урап узмады. Очень все нравится, позитивно, все активно. Мы прям вот заряжаемся энергией. Әлбәттә дә чаналарны үзенчәлекле тәкъдим итеп, финишка кадәр ничек баруларын тикшерделәр. В результате дорожно-транспортного происшествия 4 человека погибли на месте ДТП. Сак булыгыз, кышкы юлларда күңелсез хәлләргә юлыгучылар күп. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. 4 гыйнварда Нурлатның Үзәк мәйданында кыш 2022 дип исемләнгән креатив чаналар фестивале узды. Узган ел Нурлатта беренче тапкыр узган бу бәйге быел нефтьчеләр ярдәмендә үткәрелде. Бәйгене Татнефть хәйрия фонды һәм Нурлат районы җитәкчелеге оештырды. Җиңүче исеме өчен барлыгы 27 катнашучы көрәште. Бу балалар бакчалары, мәктәпләр, авыл мәдәният йортлары коллективлары һәм башкалар. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Барлык катнашучылар да бәйгегә иҗади һәм креатив әзерләнгәннәр. Биредә әкияти кареталарда, вакцинация пунктлары да, нефть качалкалары да бар иде. Чана презентациясе вакытында җырлар, шигырьләр яңгырады, кемдер кунакларны флешмобка чакырды. Икенче этапта жюри чаналарның практик ягын, таудан ничек төшерүен бәяләде. НГДУ Нурлат нефть һәм киләчәк балалар иҗат үзәге командалары җиңүче булды. Барлык призерлар да дипломнар белән бергә фестивальне оештыручылардан акчалата бүләкләр алдылар. Калган катнашучылар да игътибардан читтә калмады. Аларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Первое место занимает НГДУ Нурлат нефть, потому что 2 призовых у нас. Мы от всей души поздравляем ребята. Сюда. Замечательный битбокс в исполнении команды НГДУ Нурлат нефть. 5 гыйнвар көне креатив чаналар бәйгесе Азнакайда шәһәрнең Ишкәев ял паркында да узды. Монда чара районда инде 7нче тапкыр үткәрелә. Татнефть компаниясе ярдәм белән оештырылган фестивальдә барлыгы 53 команда катнашты. Махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүген урамда 30 градус салкын, шуңа да карамастан Азнакайда креатив чаналар ярышы гөрли. Күрегез әле ничек шәп итеп бизәлгәннәр бит алар. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык катнашучыларны, килгән кунакларны бәйрәм белән тәбрикләп, беренче чанада Татнефть җәмгыятенең Азнакай районы буенча социаль программаларны алып бару үзәге җитәкчесе урынбасары Наил Валиев белән бергәләп ярышларга старт бирде. Башта әзрәк куркыныч иде, нар инде куркмадык инде без бит. Курка торган егетләр түгел. Аллага шөкер. Азнакайлар курыкмыйлар алар. Һәр вакыт алга баралар, һәр вакыт беренче булырга омтылып торалар. Шуңа күрә менә бик матур искиткеч бәйрәм. Рәхмәт барлык килгән командаларга. Bütün кешеләргә бүгенге көндә инде иселеклек, сәламәтлек и һәм киләчәктә дә шулай матур, унда тату, дус булып яшәргәсен. Чаналар фестивале матур бер зур бәйрәм булып узды. Анда катнашучыларның фантазиясе бай булуы тамашачыларда соклану уятты. Бу безнең менә тату, дус, күңелле командабыз. Бүген Актүбәдә менә монда күрсәтергә килдек инде, катнашырга шулай инде шушы чанада. Но нәрсә икәнен әйтәсе килми, чөнки анда менгәч инде кызыгып бетә. Шунда менгәч күрерсез. Актүбә бистәсе чыгышы бик кызыклы булды. Алар нефтьчеләргә дан җырладылар. Уразай авылы мәдәният йорты коллективы быел Чатыртауда шуып төште. Байбаклары да бар иде. Безнең Уразай авылы мәгърур Чатыртау итәгенә урнашкан. Шуңа күрә менә шундый чана әзерләргә булдык. Чатыртау ул бит әле истәлекле урын булып исәпләнә. Әлеге чананы ясау өчен 4 көн вакыт сарыф ителде. Әлбәттә, күп тырышлык һәм көч куелды. Ирекле авылыннан килгән чанада чып-чын Кыш бабай һәм Кар кызы да бар иде. КамАЗ ясадык, карагыз, Татнефть КамАЗы ясадык. Ул безнең счастье воз дип атала. Бәхет, шатлык күп булсын 22нче елда. Фестивальнең тагын бер күңелле мизгеле татар эстрадасының якты йолдызлары Ландыш Нигъмәтҗанова, Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар чыгышы булгандыр.
Ярыш нәтиҗәләре буенча 4нче урынны 7нче мәктәп, гимназия, Күктәкә авылы күп функцияле үзәге коллективлары һәм Карамалы авылы бүлеште. 3нче урында Әгерҗе, Ирекле, Мәзгут авыллары һәм шәһәрнең 2нче мәктәбе коллективы. Фестиваль нәтиҗәләре буенча УПТЖ коллективы, Уразай, Тымытык авыллары, Яңа юл микрорайоны күп функцияле үзәге 2нче урынга лайык булдылар. Актүбә бистәсе, Мәлбагыш авылы командалары 1нче урынны бүлештеләр. Чаналар бәйгесенең гран-при иясе булып Урманай һәм 1нче май авылларының Дуслык шәйе командасы танылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Таудан пиратлар корабль шуған еш кына күрмәсең, әміне Әлмәттә узган креатив чаналар бәйгесендә әллә ниләр күрергә мөмкин иде. Креативлык ягыннан 4 команда көч сынашты. Аларның һәр кайсы үз куллары белән ясалган чаналарын тәкъдим итте. Олия Бейрамалова тулырак. Мондый чара безнең шәһәрдә беренче тапкыр гына узмый. Шуңа күрә кагыйдәләре һәркемгә таныш. Чаналар финишка кадәр барып җитәргә тиеш һәм аларны үзенчәлекле итеп тәкъдир итәргә кирәк. Фестивальдә катнашучыларның барысы да гадәти булмаган чаналар уйлап тапкан. Шуңа күрә бер-берсенә охшаганнары булмады. Менә мәсәлән, нефть скважинасы. Ул Азнакайның Мәлбагыш авылыннан килгән. В наших краях, в селе Мальбагуш, с давних времен добывают нефть, поэтому и отец работал в этой нефтяной отрасли. И с отцом решили, возникла вот такая идея, чтобы создать нефтяную скважину. Скважина приводится в действие с помощью шуруповерта, который дает свою энергию в редуктор, который приводит в движение вал. И вал вот крутится, и возникает эффект качалки. Солнечный Федор командасы конкурста беренче тапкыр катнаша. Алар кыска вакыт эчендә төзелгән иҗат җимешләрен күрсәттеләр. Тырышлары өчен 3нче урын алдылар. Команда Солнечный Федор! Бишбунча авылының әкият командасы мондый чарада инде 3нче ел катнаша. Алар да юкка гына тырышмаганнар. Очень все нравится, позитивно, все активно. Мы прям вот заряжаемся энергией. И в этом году мы вот получили первое место. Очень рады. Тагын бер алтынны Азнакай нефтчеләре алды. Көмеше пират чанасына эләкте. Вот это да! Это настоящие пираты! Олия Бейрамалова, Вероника Рябова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер тизлекне арттырган һәм каршы як полосага чыккан машина йөртүчеләрне җинаять җаваплылыгы көтә. Тиешле закон 10 гыйнварда үз көченә керде. Сүз тизлекне сәгатенә 60-80 км яки сәгатенә 80 км-дан артык арттыру кебек юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу, шулай ук каршы як юлга яки трамвай юлларына чыгу турында бара. Аларны инде берничә тапкыр штрафка дучар ителгән һәм әлеге хукук бузуларының теләсә кайсы өчен хукуктан мәхрүм ителгән шофер башкарга тиеш. Бу закон буенча каралган максималь җәза 6 елга кадәр билгеле эшчәнлек белән шөгыльләнүне тыю белән 3 елга ирекләреннән мәхрүм ителү белән тиң. Юллардагы яңалыкларны дәвам итәбез. 7 гыйнварда бөтен кеше ял һәм бәйрәм иткән вакытта 6 кеше үлгән, 2 юл транспорт һәлакәте турындагы яңалыклар тетрәндерде. Җомга кичендә Абдрахман авылы тирәсендә 13нче модель автомобиле һәм Mitsubishi шител машинасы берләшү нәтиҗәсендә 2 кеше һәлак булган. Башлангыч мәгълүматларга караганда, 13нче модельле автомобиль юл хәрәкәтенең куркынычсыз тизлеген сайламаган, каршы хәрәкәт өчен билгеләнгән якка чыккан һәм Mitsubishi Pajero автомобиле белән берләшкән. В результате дорожно-транспортных происшествий водитель автомобиля ВАЗ-2113, а также его пассажир скончались на месте происшествия. Көндүз Казан-Оренбург трассасының 219 чакрымында Илтән-Бута авылы янында 2 җиңел машина бәрелешкән. Вакыйга урынына Татарстан Республикасы буенча ЮХИДИ идарә башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Александр Разумнов чыккан. Водитель автомобиля Kia Rio, двигаясь со стороны города Казани, не учла погодные условия, предварительно выехала на полосу встречного движения, где совершила столкновение со идущим во встречном направлении автомобилем Volkswagen Tiguan. Kia машина йөртүчесе һәм аның 3 пассажиры юл транспорт һәлакәте урынында үлә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.